шушы якта туып үскенбіз бір мектепте біліп алып ушакларны бірге ягып бір ук чишме суын ішкенбіз хаман біз дегенше генә булмас бәлки заманнар ата безне кемсә дә аермый малайлар хаман біз дегенше генә булмас бәлки заманнар ата безне кемсә дә аермый малайлар. Яшьлек гөлләр үтеп бара, төрле чакларым булса да беркемне дә әрәм узмады. Сынауларга каршы имәдек, бергә булып җигелмәдек, каршы киттек икшәп кызларны. Хаман без дигәнчә генә булмас бәлки заманнар ата безне кемсә дә аермый малайлар. Хаман без дигәнчә генә булмас бәлки заманнар ата безне кемсә дә аермый малайлар. Ялчынга ашып тора, бәхет ишек ачып тора, йөрәкләр бит әлеге кайнар. Алда әле күпме юллар, көчле булсын безнең куллар, югалмабыз әле малайлар. Хаман без дигәнчә генә булмас бәлки заманнар ата безне кемсә дә аермый малайлар. Хаман без дигәнчә генә булмас бәлки заманнар ата безне кемсә дә аермый малайлар. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләр, кадерле дуслар, чын күңелдән үзегезне бүгенге матур безнең милли татар Сабантуй бәйрәме белән тәбрик итәм. Сезгә барчагызга да саулык, исәнлек, тазалык, байлык, сау яшәгез, мәхәббәттә яшәгез, мәңге яшәгез. Без татар халкыбызның бер матур әйтеме, без булдырабыз. Һәм дә инде бүген шушы матур Сабантуй бәйрәменә җыелган хатын-кызларыбызга саулык, исәнлек, алар бит безнең тормышыбызның яме, тормышыбызның бизәге, һәр туар, һәр атар торган таңнарның матурлыгы. Шуңа инде кызларга багышлар идем. Шушы bir ретро җырның берсен, кызлар дигәнне кабул итеп алыгыз, сау яшәгез, мәңге яшәгез. Кызлар, рәхим итегез.
yana davom etadi. Hurmatli do'stlar, hozir Italyan tarkamining ijrochisi Liliya Aminova o'zining Baxit kuni degan motor jaran sizga taqdim etadi. Qabul etingiz. Всю жизнь мирно, дружелюбно. Давайте похлопаем нашему певцу Григорию Ваку и послушаем озорную веселую песню, под которой, друзья мои, можно прекрасно танцевать. Григорий Ваку.
татар культура үзәге сезнең өчен. Ничек татар кызлары җырлый икәнен хәзер безнең икенче кызыбыз Раиса Кабирова җырлап күрсәтәчәк. Ул инде менә күп еллар Тальян төркеменең танылган җырчысы һәм дә ки җырлыйк дуслар, җырлап яшәрә күңел, җырлап яшәрмәсә күңел, һич яшәрәчәк түгел дигән темага аның җыры җырлап яшик дуслар. Флора Шарипова көе һәм сүзләре җырлый Раиса Кабирова. Татар культура үзәгендә әйтелгәнчә, җыр һәм бию ансамбле мирас күптәннән инде үзенең татар халкын киендереп, куандырып, иркәләп җырлап бирә. Шулай итеп сәхнәдә янә мирас җыр һәм бию ансамбле кабул итегез. Жырма, жырма, рибәйтә, сүзсез верим
Құяшыға жылы нұрын сибіп Тегіз көріп бетін жер шары Әйтір үшін сөзілер жетмәс кібік Көңілдегі ойларының бары Яшигәлі мәхәббәтті яши Hürmet etip hem de yarat